Шундый ук шәһрәк каршылас килүчеләр күбәйде мәлеккәгә караганда. Менә сез күршедәйме? Безнең әле ачылмаганны белмисез. Безнең ачылу әле көтелә генә. Шулаймы? Сез бит ачылды дидегез. Ачылырга тора, күп калмады инде. Кара, мин тоташ хаталардан башладым инде. Була торган хәл зыяны юк. Салих Сәйдәшевнең туган көне 3-нче. Шул. Мач үлмәгеченнән күренә диләр бит инде, әйме? Бу да мөһимдер инде. Эчендә ниндидер яңа әсбаплар, яңа экспозицияләр тулылангандыр, әйме? Тагында. Тулыланган гына түгел, бөтенләй үзгәргән ул. Бөтенләй үзгәргән. Безнең алайда түгел, безнең әле исемебез дә үзгәргән. Без хәзер Салих Сәйдәшев һәм татар музыкасы музее. Чөнки Салих Сәйдәшев ул бөтен татар музыкасы. Без музей хезмәткәрләре буларак шулай дибез инде. Элек Салих Сәйдәшев музее гына иде. Элек Салих Сәйдәшев музее иде, һәм күбесенең хәтерендә ак бүлмә калгандыр. Безнең килүчеләр дә шулай әйтә, ак бүлмә буламы диләр. Аңа башланган. Димәк инде шушы армия маршы турында тулы мәгълүмат булачак инде дайма. Бераздан таныштырып китегез әле менә фона барган арада. Кызыл армия маршы аңа берничә елдан 100 ел тулачак. 29 елда язылган ул. Заказ буенча язылган. Ул вакытта Салих Сәйдәшев янына Исмәгыйль Усманов килгән инде. Алар сүз уңайыннан бергә радио комитетта эшләгән, радио башланган вакытта. Менә шулай ди, Якуб Чанышев үзенең полкына марш сорый ди. Син яза аласың микән ди, Исмәгыйль Усманов. Салих әйтә, мин бит марш язарга, мин аны омтылган язарга ди, Оренбургта булган вакытта, хезмәттә булган вакытта. Ләкин мин лирик ди, мин марш яза алмыйм. Ләкин менә илһам ничектер килде дә, язылды, аннан соң оркестрлаштырдылар һәм менә шулай марш килеп чыкты. Аны бик яратып тыңладылар. Тыңлыйлар хәзердә актуаль, менә чын профессиональ, чын гений дип әйтергә мөмкин әйме? Салих Сәйдәшев. Димәк инде үз максатына куя икән, теләсә инде темага яза булып чыга бит инде, әйме? Андый профессиональ кешеләр. Төрле вакытлар булды Салих абыйның. Мәсәлән, менә Шариф Камал безнең мәшһүр язучыбыз бар. Шариф Камал вафатына марш язам дип омтылган Салих абый, ләкин килеп чыкмады. Андый вакытларда булды. Салих абый ул күптән ансы иҗади кризис дип аталай инде. Шулайдыр. Салих абый ул күбрәк илһам кешесе булган дип аңлыйм мин. Ләкин әлбәттә гений, мин музей хезмәткәре буларак башка сүз әйтә алмыйм. Даһи безнеңчә. Дөрестән дә менә аның әсәрләре ул инде безнең музыкаль фондыбызда, безнең нигезебезне тәшкил итә аның әсәрләре музыка дөньясында, шулай бит. Башлангычы диергә мөмкин, шулай бит инде. Әлбәттә, ул татар профессиональ музыканы нигез салучы кеше. Шишмә башы. Һәм инде шелтәрәп аның музыкасына, аның шушы әһәңнәре яңгырап, инде безнең татар музыкасы үскән зур бер агым булып, инде агым дәвам итә, шулай бит. Аллаһка шөкер. Үзегезнең менә Илһам ага Шакировны Дигез Салих Сәйдәшевнең иң яраткан, чөнки Илһам аганың җырын эзләп утырам мин, әйме, аның ул иҗат иткән кайсы күңелегезгә иң хуш килгәне? Беләсезме, Салих Сәйдәшевнең музыкасы шундый төрле. Менә нинди кәефтә булсаң да, ул кәефкә ярардай аның үз әсәре бар. Ләкин менә минем үземнең гел нинди булса да вакытта кәефне күтәрә торган 3 җыр бар. Шуның икесе Салих абый иҗат иткән. Берсе без кабызган утлар. Ул Кандыр буеннан. Ул үзе бер марш кебек яңгырый бит ул. Ул марш, өчен дөрес марш. Ул Кандыр буе пьесасы өчен язылган монтёрлар җыры. Менә беркем белми аны. Ул монтёрлар. Ләсманда без кабызган утлар, без бит аны ничектер теге, без якты киләчәк өчен утлар кабызган. Ул монтёрлар җыры. Просто монтёрлар авыл буенча йөреп ут кабызган. Хәзер калды икән сол һөнәрияләре, алар аны гимн итеп алалар бит. Бу бөтен электр энергиясын эшләүчеләрнең бер маршы дигән. Бер маршы, менә элек Советлар Союзында хезмәт җырлары бар иде. Монтёрлар җыры, төзүчеләр җыры, шахтёрлар җыры. Хәзер андый жанр юкка чыккан, белмим, әйбәтме юк, моның факт. Менә берсе без кабызган утлар, икенчесе җырларым.
ул Муса Җәлил сүзләренә язылган. Муса Җәлил сүзләренә язылган бердән-бер җыр Салиха абыйның бар. Гәрчә алар менә күршеләр иде, ләкин бер генә җырлары иҗат ителгән иде. Димәк, инде сез күңелегез төшкәндә монтерларны, күңелегез күтәренке булганда тегесен тыңлыйсыз инде. Дөрес. Менә бераз гына төшенә башладым, дөрес җавап бирә башладым. Инде менә Салих Сәйдәшев музей коллективы сезнең яңа коллектив бит инде хәзер. 10 елдан шул кешеләр барсы даимы. Безнең бит музей барыбер эшләп торды. Ремонтның актив чагы булганда без башка площадкаларда, мәйданчыкларда чаралар үткәрдек. Күчмә булды. Күчмә булды бер заман. Аннары ул вакытта мин әле эшләмәгән идем. Мин 3нче ел эшлим музейда. Ул вакытта инде без музей ишендә төрле чаралар, күбрәк концертлар үткәрдек. Менә коллектив нинди максатлар куя менә хәзергә инде 10 ел ачылганнан соң инде сез сөйләдегез инде. Ләкин шулай да мирасны барлау, пропагандалау юлында нинди планнарыгыз бар, нинди ниятләрегез бар? Башлап җибәргәннән соң инде 3 декабрьдән соң. Алла бирсә. Бик көтәбез без бу көнне. Әлбәттә инде менә хәзер экспозицияне булдырып, аны матур итеп эшләү, кешеләрне җәлеп итәрлек булсын дип, кызыксындырырга кирәк кешеләрне беренчедән экспозиция белән, инде икенчесе безнең чаралар үткәрү. Безне инде шундый камера мәйданчык итеп беләләр музыкантлар шәһәрдә. Студентлар бик еш концертлар куя, музыка мәктәпләре, һәм безнең бер генә таләп бүтән килүчеләргә концертта ничек тә булса Сәйдәшев исеме яңгырасын. Әсәре булсынмы, ничектер аны искә алалармы, ләкин аның исеме яңгырырга тиеш. Шулай итеп фәнни эштә алып барачак инде әлбәттә, чөнки Милли музейның фондларында Салих Сәйдәшевнең бик күп ноталар сакланган, аларны цифрлаштыру, аны ничектер менә концертларга кертеп җибәрү безнең өчен бик зур максат. Чөнки хәзер концертларга карасаң, Салих Сәйдәшев җырлары яңгырый, ләкин бик аз гына. Күбрәк шул менә Әдрән диңгез булсынмы, Кызыл армия маршы булсынмы, аның тагын да бик күп әсәрләре бар. Менә күп аның әсәре якынча. Менә сез яңгырарга лаеклы дип санаганнар үзегез. Юк, әлбәттә. Җырларга килсәк, бер тагын менә 10-15ләп җыелырга мөмкин. Аларга яңача аранжировка ясасаң, аларны кертеп җибәрергә була, менә ничектер аппараткаймы. Салих Сәйдәшевнең мирасы күбесе юкка чыккан. Ул 60тан артык пьесага музыка язган, һәм аның бер 20гә якын гына сакланган. Тулысынча варианты булсынмы, айрым номерлармы, ләкин күбесе аларның юкка чыккан. Ни өчен дисәгез, чөнки элек театрда менә спектакль бара. Бер ел бара, 2 ел бара, 1 ай бара. Уңышсыз икән ул, аны чыгаралар репертуардан һәм төшереп калдыралар. Төшереп калдыралар һәм аңа кагылышлы булган бүтән документлар юкка чыга. Шулай итеп, күпчелек музыка шулай юкка чыкты, кызганыч, бик кызганыч. Замандаш. Безнең дулкыннарга яңа гына кушылучыларны сәламлыйбыз, дуслар. Исегезгә төшерәм, безнең студиябезнең мөхтәрәм кунагы, күршебез Салих Сәйдәшев музейының фәнни хезмәткәре Алсу Хафиз. 891-78-915 номеры ярдәмендә үзегезнең сорауларыгызны, фикерләрегезне юллый аласыз. Менә күреп торам, кемнәрдер әле яза, кемнәрдер инде язган, һәм аларында яңгыратырмын. Инде Алсу туташ чираттагы сорау бирергә телим. Менә үзегезнең фикерегезчә музейда сезнең карашка иң кызыклы булган, иң әһәмиятле булган экспонат нинди икән ул? Сез һәрберсен яратасыздыр инде анда. Мин һәрберсен яратам, шунда әйтеп үтәргә кирәк. Салих Сәйдәшевнең шәхси әйберләре бик күп түгел. Шуңа күрә алар бөтенесебезгә кадерле. Иң зур экспонат дип әйтсәк, ул пианино инде әлбәттә. Пианино һәм урындыгы. Пианиносына үзе уйнаган инде. Үзе уйнаган. Куллары кагылган, урындыгына үзегез беләсез кайсы җире кагылган. Һәм шулай аның дирижер таякчыгы бар. Һәм элеккеге экспозициядә күрсәтелмәгән безнең экспозициягә керәчәк аның тагын бер шәхси әйбере, ул нота өчен булган шкатулка. Бик матур, бик затлы. Без аны әлбәттә күрсәтәчәкбез. Менә бер 15 еллык мин анда танышларым белән барган идем. Бик ошаган иде инде менә сезнең сөйләгәннәрегездән соң 3 декабрьдә булмаса да 4-сендә һичшиксез иншалла кереп, танышып, күреп чыгарга дип
мин генә түгел, безнең радио тыңлаучыларыбыз да шундый фикердәдер дип уйлыйм. Һәм шундый фикердә булсалар, бик дөрес фикердә алар, шулай бит. Дөрес, без барысын да бик рәхәтләнеп кабул итәчәкбез аларса. Һәм Салих Сәйдәшев менә сезнең карашка кайсы музыкаль әсәре бар дөньяга таныткан? Бу процесс ничек булган? Була бит ул шундый менә дөньяга алып чыга торган әсәр. Бар. Бүтән җырчыларның да бар бит инде ул шундый. Бәхетле җырчыларның, бәхетле композиторларның, чөнки күп кенә композиторларны бездә белмичә калабыз. Шул әллә башкамы сезнең карашка? 30 елларда марш булган инде ул. Чөнки ул марш кайда яңгыраса да аны кызыл армеецлар бик рәхәтләнеп кабул иткәннәр. Инде менә соңрак сугыштан соң килгән елларга килсәк, ул инде әлбәттә Әдрән диңгез җыры. Ул шулай ук пьеса өчен, чын мәхәббәт спектакль өчен язылган музыка рәтенә керә. Әдрән диңгез җыры башта ул Илһам Шакиров ярдәмендә танытылган булса, аннан соң инде Советлар Союзы күләмендә ул Георг Оц исемле җырчы аны таныткан иде. Хәзер дә аны яратып җырлыйлар. Менә былтыр безнең гомумән музейда 3 декабрьдән алып 16 декабрьгә кадәр Сәйдәш марафоны дигән шундый чаралар, нәрсә дип әйтим, берничә чара инде уза, менә шу 2 көн арасында, чөнки 3 декабрь ул туган көне, 16 декабрь үлгән көне. Һәм былтыр шул чаралар арасында безнең Василий Соколов исемле зур театрдан җырчы килгән. Һәм без аңа мәрҗәгать белән чыктык. Әйдә концерт куясың, ләкин Сәйдәшев җыры яңгырарга тиеш. Һәм ул Әдрән диңгезне яңгыратты. Ул аны безгә үзе ятлый, җырный, безгә яза. Мин шундый рәхәтләнеп җырлыйм аны ди. Миңа шундый ошый ди ул. Менә шундый җыр ул Әдрән диңгез. Һәм шунысы кызык, аны күпчелек менә Илһам Шакиров башкаруда белә күп кеше, аны Ират җыры дип беләләр, ләкин спектакльдә аны хатын-кыз җырлый. Ул хатын-кыз җыры. Асын белмәгәннәрдер әле безнең радио тыңлаучыларыбызда. Гомумән бу җырны дөньяның, планетаның теләсә кайсы сәхнәсенә чыгып, башкарып, зур уңышка ирешергә мөмкин булган шундый бер музыкаль әсәр ул, шулай бит? Шулай аңлыйм. Нинди телдә булса да аңлашыла дип уйлыйм әле мин аны, хәтта. Анда дулкын шоулары бөтенесе бар анда, искиткеч ул. Дулкын шоулары шундый инде шым бар, чөнки спектакльдә ул җырны яраланган офицер янында шәфкать туташы җырлый. Ул аның өчен бик нык борчыла һәм музыкада ул хис сизелә. Безгә радио тыңлаучыбыз соравын юллаган, инде бу минем сораулар арасында да бар иде. Салих Сәйдәшевнең башка композиторлардан аерылып торган ягы, аның башка үзенчәлеге дип әйтәләр. Радио тыңлаучыбыз менә шулай юллаган һәм кеше буларак, гомумән иҗатчы буларак башка композиторлардан нәрсәсе белән үзенчәлекле тормыш юлы, иҗаты гомумән. Инде сез сөйлисез, ләкин радио тыңлаучыбызга менә һаман композитор буларак Салих Сәйдәшев гениаль мелодист. Аның мелодиялары бик шәп килеп чыга иде. Шуңа күрә ул язган җырлар бик тиз күңелдә кала. Һәм истәлекләрдән укып беләбез. Аның җырларын тыңлар өчен кешеләр театрга йөргәннәр. Аны бит радиода тыңлап булмады. Интернет гомумән юк инде. Телефонда юк әйме. Телефонда юк. Аны өйрәнер өчен кешеләр спектакльгә йөргәннәр. Һәм аның музыка, минем өчен ул үлмәс музыка. Менә Зәңгәр шәлгә 2нче елга 100 ел тулачак. Ул һаман сәхнәдә. Аңа һаман кеше килә зал тутырып. Шуның белән ачыла бит әле әйме. Шуның белән ябыла. Минем шәхси фикерем, ул музыка ярдәмендә генә шулай заллар тула. Шулай, дөрестән дә шулай. Монда магнит кебек иң мөһим спектакльнең өлеше шулай бит инде монда. Миңа калса шулай, һәм менә шундый халык күңеленә үтеп керә торган музыка язган Салих Сәйдәшев. Һәм ул бит шундый чорда булган. Әле кеше бик күп музыка белмәгән. Ул хәзер без әллә нинди музыка тыңлап беләбез. Әллә нинди вкус бар инде бездә. Анда ничектер халыкны җәлеп итәргә кирәк иде театрга, һәм бу килеп чыкты аларның Кәрим Тинчурин белән. Кеше буларак шулай ук хатирәләрдән укып беләбез. Ул бик йомшак күңелле кеше булган.
шаяртырга яраткан. Ләкин аның янында ниндидер артык сүз сөйләргә маташсалар, тырышсалар, шаяртма дигән сүзе бар иде аның. Җитди дә була белгән инде кирәк. Конкрет әйе. Һәм инде әйтеп узганымча, ул илһам кешесе булган. Карагыз әле, менә аның дәвамчылары, аның эшен дәвам итүчеләр, гомумән нәселе бу яктан шәҗәрәсе ничегрәк менә бу сезнең экспозицияләрдә гомумән чагыламы? Шәҗәрәне без куймадык экспозициягә, ләкин аның гаиләсе белән танышып була, безгә музейга килгән кешеләр таныша ала. Без әлбәттә нәсел дәвамчылары белән тыгыз элемтәдә. Аның улы Альфред Сәйдәшев шулай ук җырлар иҗат иткән, маршлар да иҗат иткән әле. Ул үзе юрист булса да, үзешчән композитор булган ул. Һәм менә аның нәсел дәвамчылары шулай ук музыка белән шөгыльләнәләр. Кемдер консерваториядә укыткан, кемдер музыка балалар мәктәбендә. Дәвамчылар бар, Аллага шөкер. Дөрестән дә менә безнең бер ягыбызда Муса Җәлил музее, анда инде Муса Җәлилнең балалары ныклары белән аралашу, һәм бер ягыбызда безнең композиторыбыз Алекс Сәйдәшев. Менә без нинди бай, нинди шундый әһәмиятле урында урнашканбыз әйме. Аллага шөкер генә дияс килә. Сезгә зур рәхмәтләребезне әйтеп инде бүгенге тапшыруга нокта куябыз. Радио тыңлаучыларыбызга, үзегезнең музейга килүчеләргә теләкләрегез, саубуллашу сүзегез. Минем теләк бер генә, Салих Сәйдәшевнең музыкасын тыңлагыз һәм яратыгыз. Әйе, тыңлыйк, яратыйк, онытмыйк, хозурланыйк, ләззәтләник әйме, үзебезгә илһам алыйк менә сезнең шикелле шулай авыр вакытларда да, күңелле вакытларда да, чөнки чын мәгънәсендә менә лаеклы алар әйме. Сезгә зур рәхмәт, эшегездә уңышлар. Инде ачылганда тагын да күрешергә насыйп булсын, ачылгач та күрешергә насыйп булсын. Безнең радио тыңлаучыларыбыз белән бергәләшеп, шулай аралашып, яңалыкларыгыз булса, сезне янә дә кунакка көтеп калабыз. Рәхмәт, исән сау булыгыз. Бүген безнең мөхтәрәм кунагыбыз Салих Сәйдәшев музей фәнни хезмәткәре Алсу Хафиз булды. Тапшыруны мин, журналист Фаил Гыйматов алып бардым. Киләсе чәршәмбегә күрешкәнгә кадәр, дуслар.